Assalamu alaikum. Meydan kanalın qaravışı, hürmetli tamашачылар. Layıqlı hit tavşırında sizge yalqınlı, qaynar selamlar yollavşı min alıp barış yaşaşı Ramil Hayrettinov bularman. Bugün layıqlı hitning aprel ayı jеңүүчүсү belgili bulacak. Kim bulur ol? Kimge bəxit yılmayı? Eydegiz, uzakka suzmuşa tapşırığını başlayız. Hit paradını yaş talantlı bayançı hemşirşi Viktor Agapov'nın jiri aşıp jibere. Viktor layıqlı hitta Bəxit Qışı isimli jir bilen qatnaşan. Jirning avtorlari Radik Hakimjanov hem Viktor'ның әтisi Tataristan Respublikasının xalq artisti Vitaliy Agapov o'zi. Kışı payda yaşayken bilsen idi onun esirlerin Bik bazığına bəxit surar idi Meyxanlarga idi dillerin Kırmış sirli kızık katlovla bit Anlamasın indi dünyanı Kıyallarda yaşay bəxit kışı Biri tutarımız kebek biz anım Kırmış sirli kızık katlovla bit Anlamasın indi dünyanı Kıyallarda yaşay bəxit kışı Biri tutarımız kebek biz anım Bəxit kışı qayda yaşayken Tağlardamı ələ urmanıda Onu barı көріп қала дейлер Текептен кетқанда тұрғандар Қырымыш сірілі қызық қатлаулы бет Аңламасын енді дүнияны Қиялларда яши бәқыт құшы Бере тұттарымыз кебек біз анын Қырымыш сірілі қызық қатлаулы бет Аңламасын енді дүнияны Қиялларда яши бәқыт құшы Бере тұттарымыз кебек біз анын Бере тұттарымыз кебек біз анын Кышы жерде яши дейлер Дұрыс мекен әлі юқы мекен Өмір бойы бізні ымсындырған Тұттырмаған сихри кышы мекен Тұрмыш сірілі қызық қатлаулы бет Аңламасын енді дүнияны Қиялларда яши бәқыт кышы Бірі тұттарымыз кебек біз анын Тұрмыш сірілі қызық қатлаулы бет Аңламасын енді дүнияны Қиялларда яши бәқыт кышы Бірі тұттарымыз кебек біз анын Қиялларда яши бәқыт кышы Бірі тұттарымыз кебек біз анын Бірі тұттарымыз кебек біз анын Aygül Zeynullina ijat tırmışındağı zor yanılıkları bilen ortaklaştı. Tizden Kirfiklerin Senin Nige Qara isimli jırım dünya göreşek Allah buyursa may ayında yana klibim çıkacak. Bundan tış yakın arada yana jayıntığımını çıkarıga jayınam. Ekizge solni konsert koyuğa planlaştıram deyip bir kışak yanalığın jitkirdi bizge Aygül.
Альбин Абрамова 12 май көнне Казанда инвалидлар арасында узачак иҗади бәйгедә катнашырга җыена. Вокал номинациясендә көчемне сынап карарга булдым. Берничә татар халык җыры әзерләдем. Мондый бәйгедә беренче тапкыр катнашуым ди җырчы. Уңышлар сиңа, Альбина. Kuşlar küllerde bulamıyorlar şüllerde yeşiller motorluk taratıp nazlarga kıyanıp bәхет getirinip süyünün hislerini taratıp süyünün dübülüsün iң nazlı Yaşasın parlarga delimen varsın Akışlar süyün doğrılık bulun Sağlıkның bәхетінің barısın Akışlar parların saklıylar yarların Bir-birsin kadirlep süyeler Ağlardan his alıp süyüden kış alıp Parlarda yarların süyerler Süyünün dübülüsün iң nazlı Yaşasın parlarga delimen varsın Akışlar süyün doğrılık bulun Sağlıkның bәхетінің barısın Akıştay par bulup iң матур яр булып Җитегез тормышның үренә Сокланып калырлык үрнәкләр алырлык Пар булып гомернең түрендә Сөйүнең төпелесен иң назлы Yaşasın parlarga delimen varsın Akışlar süyün doğrılık bulun Sağlıkның bәхетінің barısın Akışlar süyün doğrılık bulun Sağlıkның bәхетінің barısın Sağlıkның bәхетінің Хөрмәтле дустуганнарыбыз, бу айда лайыклы хитта Рамиля белән безнең башкарудагы бәхетебез бикле ятмасын җыры да катнашты. Безнең өчен, әлеге җыр өчен тавыш биргән һәр кемгә ихлас рәхмәтебезне җиткерәбез. Алга таба да сезне матур җырларыбыз белән сөендерергә тырышырбыз, Алла бирсә.
bağışladım Күңелемнең сагыш моңнарын Йокыларга китсәм сине уйлап аты таңнарым Сиңа килдем үтеп өмүрүмнең Каршылыклы авыр юллары Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьнең серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын Урап хыял тауларыннан Сиңа килдем, сиңа барым мин Ничек икән инде Йөрәгеңә ачкыч табыйм мин Синең өчен генә мин бит яшим Ничек икән сиңа ярым мин Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьнең серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьнең серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын Вәсилә Сафина концертларда бүтүнләй җырламавын әйтте. Шакыручылар күп, әмма берсенә дә бармыйм, баш тартам. Андый җирдә җырлап кайтсам, күз тия бугай. Авырый башлыйм. Ә менә туй юбилейларга барсам, җырламый калмыйм диде Вәсилә Сафина. Бураннар минем якын серләр Кара бураннар аша безгә бага Балландагы соңгы кызыл тәлгә Кара
buranda Kızıl telgeş yana Paralar küme Alnay siyu kaynar Mehabetli Mayağın tebalar Birleşsinler Yirken bizim canlar Mehabetli Mayağın tebalar Birleşsinler Yirken bizim canlar Ömürlükке birleşsinler canlar Layıklı hit tavşırında qonaqta Tatar estradasının populyar, şiber, talantlı artisti, jırşı Irina Sayfulina. Selam Irina, nechuk kayflaring? Selam Ramil, eybet özüngden çık. Allahu şükür, barsı da eybet. Irina, sen özüng Оренбург шәһәреннән, яшәү урыны Казанда. Кайсы шәһәр сиңа күңелгә якынрак? Min avuldan. Оренбург Шәһәр. өлкәсендән. Әйе, авылдан мин авылга кайтсам, Казанымны сагынам, Казанга килсәм, авылымны сагынам. Икесен дә бик яратам. Бик әйбәт, бик күркәм. Җырлау сәләте кемнән күчкән? Гаиләгездә җырлаучылар бармы синең, Ирина? Бар, әнкәй ягыннан да бик күп җырлаучылар, минем әбием дә җырлаган, әтием ягыннан да, туганнарым да бик күп җырлар. Минем әтием дә бик матур җырлый. Аллага шөкер, бик күркәм, бик әйбәт. Син гомумән әйткәндә бәйгеләрдә катнашканың булдымы? Һәм гомумән җырчы өчен бәйгедә катнашу кирәкме? Мөһим. Катнашкан булды. Ни җиңмәгән вакытларым да булды инде. Канатларына кистерәләр инде ул катниләр, бәйгеләр. Миңа әйтсәм кирәкмәс дип уйлыйм минем андый бәйгеләр. Әмма ләкин бәйгеләр аша үсәргә дә мөмкин. Ну, үсәргә дә мөмкин. Ну, кайбер кешенең канаты киселеп калырга, менә шул бурында туктап калырга. Бу кешенең кылкыннан тора. Әйе. Ирина, якын арада тамашачыларга нинди яңалыклар әзерлисең? Нәрсә белән безне шатландырачаксың? Яңалыклар, яңа бик матур җыр алдым. Менә шул җыр өстендә эшлим. Киләчәктә бөтен тамашачылар ишетер дип өметләнеп калам. Алла бирсә. Алла бирсә. Ирина, хәзер сиңа музыка темасына берничә сорау бирәчәкмен. Аларга тиз арада матур итеп, дөрес итеп җавап бирергә кирәк булачак. Син әзерме? Әзер. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Аллага тапшырдык. Волшебная флейта операсын кем язган? Чайковский, Моцарт яки Сарик Сайдашев? Моцарт. Дөрес. Рус эстрадасы җырчысы Валерийга ничә яшь? 18, 54 яки 85? 54. 54, ул үзе 18 дип уйлый. Танылган композитор Альфред Якшембетов кайда туган? Ансын белмим. Татарстан яки Башкортстан яки Мәскәү яки Оренбург сезнең якында. Кайда туган? Башкортстанда инде. Шуңа чыга бит небедән әйбәт кеше. Әйе. Мәйдан каналына ничә яшь? Ансын беләм, 11 яшь. 1 яшь дөрес, афәрин. Җырны дәвам ит. Эзелеп төште паралмакай, ятимләнеп калды алмагач. Üzülə bitində üsəkəyim, yalğızlıqdan dəvə bulmağaç. Афәрин, афәрин, афәрин. Бик рәхмәт. Әллә бу җырлыйбызмы, Рамил? Алла бирсә. Рамилә күрмәгәндә генә. Алла бирсә, шапырт кырамын шай. Әй. Бу җырны Зөфәр абыйдан сорарбыз да, Алла бирсә, җырларбыз. Җавапларың өчен бик зур рәхмәт сиңа, Ирина. Бәлки Мәйдан каналын караучыларга, тамашачыларга әйтер сүзең бардыр. Рәхим ит. Мәйдан каналына бик зур рәхмәт әйтәсем килә, минем җырларым өчен, тавыш биргәнегез өчен. Сау булыгыз, рәхмәт сезгә бик зур. Сиңа да уңышлар, яңа җырларны, клипларны көтеп калабыз яраткан Мәйдан каналында. Рәхмәт. Таллар җырлый таң аткач, моңлана кояш баткач, тал кызлары ни хәл итсен, сандугачны шаткач. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк.
bilgen Sindir ul bägir kayımny tilimlep tilgen Şişme boyu tal direk arası sirek Yanlarına baram deyip aşkınıp dıra yerek Şişme boyu tal direk arası sirek Yanlarına baram deyip aşkınıp dıra yerek Şişme boyu tal direk arası sirek Yanlarına baram deyip aşkınıp dıra yerek Şişme boyu tal direk arası sirek Yanlarına baram deyip aşkınıp dıra yerek Aşkınıp dıra yerek Aşkınıp dıra yerek İzide Gısman may ayında Baltaş, Nurlat, Arşa rayonlarında bulaşak konsertlarına әзірләнә. İndi kilesi konsert sezonuna da әзірлік işlerin başladım. Bu yıl küzden Tataristan rayon şehirlerinde, şulay yok Başkırtıstan yaklarında da konsertlar uyuşturu boyunca sileşüler barar. Yana jırlar, yana programma üstünde işleybiz dedi İzide Gısman.
Көптен түгел Лилия Вахитова Уфада узган зур концертта чыгыш ясаган. Татарстаннан да бик күп артистлар килде. Кайберләре белән фотога төштем. Бу концертта әниемнең гөлләре дигән җырны башкардым. Исемем дә чәчәкле, күлмәкнең дә шау чәчәклесен киеп җырладым ди Лилия. Yazılgan yar күрәсен, уйласам да сине шатлыкка түрәсен. Күңелдә, төнемдә уйларыма керәсен. Сөюем хакында барысын беләсен. Өметләргә түргән tatlı düşümdürsin, minəm şəni qadirli geçimdirsin. Sine soluşam, sine akışam, niye bulğan yarım. Nazlı yazılı mılı sazlı mühabbet barı. Bir yılmaysan dünyam al nurga türüne. Düşünem kökü bakı mühabbet sırrına. Kirekmi başkalar sen bulsan yanımda. Komatılıyım şu sözüne tağında tağında. Ümitlerge türgen tatlı düşümdürsin. Minəm şəni qadirli geçimdirsin. Sine soluşam, sine akışam, niye bulğan yarım. Nazlı yazılı mılı sazlı mühabbet barı.
Лайыклы хитнең бүгенге чыгарылышында махсус кунаклар Татарстан Республикасының атказанган артисты Илназ Бах һәм аның улы Камил Илназович Бах. Бахлар гаиләсенә күп итеп сәлам. Ялкынлы кайнар сәламнар Рамил һәм барча телевизор караучыларга, Мәйдан каналын караучыларга, әлбәттә инде бездән күп сәлам алейкум. Илназ, алмагашыннан ерак төшми диләр. Татар халык Мәхәлләдә син әйтмешлек. Әйе. Камилне баянга бирү синең теләгең булдымы? Синең идеяң булдымы? Яки ул үзе теләп бардымы? Дөресен әйткәндә, ул күбрәк инициатива минеке булгандыр дип уйлыйм. Аннары әнисе хуплап алды. Ни өчен дигәндә, мин үзем дә әлеге шушы тормыш дәресен үттем. Мәктәптә укыдым, балалар сәнгать мәктәбендә укыдым. 6 ел буена баян классында, курай шушы безнең халкыбызның уен кораллары классында укыдым. Мин инде мәктәптә укыган чакта ук төрле конкурсларга, төрле бәйгеләргә, төрле фестивальләргә йөри торган идем. Мәктәп исеменнән дә, район исеменнән дә улыма да әйттем, башка һөнәр алсаң алырсың. Техник буламы, механик буламы, компьютерчик буламы, анда ниндидер башка төр өлкәдә эшлиме. Но мин әйтәм, улым, шушы баян һәм шушы сәнгать өлкәсендә үзеңне әйбәт өйрәнеп китеп, гармоннарда уйнасаң, син һәрбер коллективта, һәрбер мәҗлестә синең авызыңа, синең күзеңә карап утырачаклар һәм һәр вакытта да сине чакырачаклар дигән. Дигәне кебек. Әле мин әйттем аңа, әйтәм, улым, әгәр дә баянда уйный белсәң, нишләмисең? Аш калмыйсың. Менә шулай. Әтиең кебек не пропадешь ул әйтмешли. Менә Камил, син юк, баян миңа кызык түгел, мин баянны ташлыйм, башка әйбер белән шөгыльләнәм дигән чаклар булдымы? Әйе, булды. Булдымы? Андай вакытта нишләдегез? Илназ, син нишләдең андай вакытта? Ничек? Булды инде, дөресен әйткәндә. Битләдең. Булды инде, ничек анда, улым, әти жайлап кына, майлап кына аңлатадыр дигән. Аннан икенче көнне баянга барасы килә башлыйдыр инде. Жайлаштыра иде димәк атасы. Бик әйбәт. Иң рәхмәте әйтәсе килә инде Рамил әниләренә, әнисенә рәхмәт, чөнки теге грамота ягыннан да шушы мәҗбүрилекне дип түгел, менә өйрәнергә кирәк бит инде. Укытучыга өйрәнеп кирәк. Укытучысы белән алар бер янәшәдә эшләгәч, укытучысы Камилнең яки Рамилнең кичкенә уртанчы улыбызның инде өйрәнмәгәнен әнисенә зарлана, өйрәнмәгәннәр дип. Шуннан соң әнисе кайтып инде миңа зарлана. Шуннан без общий моны Сөйләшеп, җайлыйбыз. Әйбәт. Бик күркәм. Күптән түгел безнең Камил аңа әле ни бары 10 яшь кенә. Тәүге тапкыр концерт куйган. Ничек булды ул? Сөйләп китәлек Камил. Башта мин бөтен классик әсәрләрне уйнадым, аннардан да мин укытучы белән уйнадым, минем энекәшләрем белән уйнадым, әти белән җырладым, әни белән һәм бөтен семейный коллектив ясадым. Әйе. Бик күркәм булган, афәрин. Без монда инде дөресен әйткәндә сәхнәләрен матурлап куйдык. Мәктәпнең әлбәттә директорларына, җитәкчеләренә рәхмәт. Шушы сәхнәне безгә биргәннәр өчен. Утлар куйдык, төрле экраннар куйдык. Камилнең бөтен балачактан алып, теге әле тәпири башлаганнан алып, гармон күтәреп йөргән фотографияларынан алып, бүгенге көнгә хәтле нинди менә нәрсәләр бар, әзерләнгән шуларны оештырып, шуннан соң инде төрле уен коралларына әсәрләрен әзерләп, аранжировкаларын эшләтеп, шуннан соң әле хәтта безне җырлату гына әнисе белән ул әллә ни теге зур күренеш түгел, бабайсы килде Шаллыдан. Бабасы килеп үнсә авылдан кейін рәхәтләнеп уйнап бергәләшеп җырладылар. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә әлеге менә җитәкчеләренә, мәктәп җитәкчеләренә, 4-нче номерлы мәсәнгать мәктәбенең Марина Леонидовна Рахматуллина, шулай ук инде безнең инде укытучыбыз, баян укытучысы Сагыз Зигангаревич һәм безнең инде лицейбызның директоры, ул да булса Фирдәүс Габдулнурова. Синең баянда иң яратып уйный торган көең нинди? Минем баянда иң яратып уйный торган кием ул Өнсә авылы кие, рус әсәрләреннән Метелица Юрий Гаврилов. Бик күркәм. Илназ, Камил, бүген килгәнсез икән инде, мин күрдем, сез инде буш кулдан килмәдегез. Шуңа күрә, бәлки тамашачыларга берәр матур көй уйнап бүләк итерсез. Яхшы, әйбәт. Риза.
Aferin yigitler. Hatta kadr ortundagı yigitler kızlar da jırladılar, biydiler, bek köngülü buldu. Rahmat Рамил. Süper oldu. Rahmat. Süper. Ben yine köpten tugulgana internette gördüm. Kamil'nin Seydaşev ismindeki zor konsertler zalında çıkış yasağı. Şunun turunda da bir iki söz etip gitsensin Kamil. İle sen artık söylemesin. Yara. Atan söyler alabilirsin. Дұрысын әйткәндә, ул безнең өчен дә бик дулкынландыргыч булды. Без инде моңа ныклап әзерләндек. Бу консерваторияның халык уен кораллары оркестры, моның инде җитәкчесе Рахматуллин Рөстәм Рахматуллин. Шуның хәтлетеге үзе дә безнең уйнауны күреп дөресен әйткәндә тәкъдим ясады һәм без дә бик теләп бардык. Һәм әлеге шушы бу инде халык уен кораллары оркестры һәм яшь виртуоз гармончылар һәм виртуоз музыкантлар дип әйтик инде, шуларның чыгышы белән бергә барды. Анда кемдер домбрада, кемдер башка уен коралларында уйнады. Безнең Камил Нәши Гавриловның Метелица дигән әсәрен әлеге шушы 30 кешелек оркестр белән беренче тапкыр үз гомерендә башкарды. Шуңа күрә без моның өчен бик сөендек һәм үзе өчен дә бер зур сабак, зур дәрес булды дип әйтәм. Рәхмәт. Subhanallah, maşallah. Aferin Kamil. Dersten de Kamil, eğer de şulay devam etsen, Allah versa etiğin de sana Kamil dip isimlengen bayan böyle gider Allah versa. İyi, biz rahmet sizge. Bik köngüllü buldu. Allah'a şükür yarı saat bu söyleştik. Bik köngüllü buldu. Allah versa şulay kuruşu yazsın. Birimlerde. Шақыруыңызға рәхмәт, Майдан каналына рәхмәт һәм лайыклы хитне карамыйча калмагыз. Aygın Hayırnasova яңа жыр üstünde эшләвен һәм җәйгә клип төшерергә ниятләвен әйтте. Bundan тыш җырчы хәзерге вакытта сессия тапшырып йөри. Ул Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Венера Ахатовна Ганиева кафедрасында белем ала. Шулай итеп, Aygın тиздән дипломлы җырчы, мөгаллим булачак. Уңышларыңа. Bakışamı türünde hüssep var mileş Sırlarım silim sıra bir kineş Kilişi bir günden kilişi yanıma Gaşık yüreğim susadın nazga Mileş demler kaldı yerinde Safsayı hisse kırdı köngülge Uylarım tiksinde mehabbet ilinde Bar mileş bulup yaşıgıl birge Mileş demler kaldı yerinde Safsayı hisse kırdı köngülge Uylarım tiksinde mehabbet ilinde Bar mileş bulup yaşıgıl birge Mileşinin nazlı kıyaş nurları Tibrede ana kışlar sayrağı Kilişi bir günüm kilişi yanıma Gaşık yüreğim susadın nazga Mileş demler kaldı yerinde Safsayı hisse kırdı köngülge Uylarım tiksinde mehabbet ilinde Bar mileş bulup yaşıgıl birge Uçraştık kızlar yoğaldı sizler Sayramay kışlar tındalar jiller Süyü ilinde var mileşler biz Yazılar köngülde uğramda kız Mileş demler kaldı yerinde Safsayı hisse kırdı köngülge Uylarım tiksinde mehabbet ilinde Var mileş bulup yaşıgıl birge Mileş demler kaldı yerinde Safsayı hisse kırdı köngülge
Bu günlerde jырчы Динара Шайдуллина Meydan kanalının Qonaq bit show tavşırığında qonaqta buldu. Dinara alıb baruşçılarının kızıqlı sıralarına cevap verdi. Oyun viktorinada qatnaşdı. Hem özünün matur jırların bölək etdi. Tavşırığı 8 may gününə efirға çıxacaq. Görmей qalmağız. Yalğız qanat jilib bulamay, minib bulamay yürlərgə. Yazmışqa yazğanı yar kirək, məhəbbət tipdirlərgə. Sen mənim şarqanna, qulum senin şarqanna. Var qanatlar bulub ikəv, inləb durmuşunun buglərini şarbız alğa qara. Sen mənim şarqanna, qul, min senin şarqanna. Var qanatlar bulub ikəv, inləb durmuşunun buglərini şarbız alğa qara. Şatlıq duyub yaşar üçün seni girəklə yanımda. Nazlı hislər şəşək atdı, günlər bulub canımda. Sen mənim şarqanna, qulum senin şarqanna. Var qanatlar bulub ikəv, inləb durmuşunun buglərini şarbız alğa qara. Xəyal məhəbbət dilinə varıb jitlər işində. Var qanatlar bəxt bulub qala ulus düşündə. Sen mənim şarqanna, qulum senin şarqanna. Var qanatlar bulub ikəv, inləb durmuşunun buglərini şarbız alğa qara. Sen mənim şarqanna, qul, min senin şarqanna. Var qanatlar bulub ikəv, inləb durmuşunun buglərini şarbız alğa qara. Var qanatlar bulub ikəv, var qanatlar bulub ikəv, şarbız alğa qara. Tavşırığının en kütülgen mezgiline kelip жетtik. Nihayet, min layıklı hitinin aprel ayı жеңүүчүсүн ilan eterge әзір. Şulay etip, sizin tavuşlar yardımı bilen bu ayda Dinara Шайдуллина absolut жеңүүчү buldu. Dinara'nı şın көңүлдөн кутлайбыз. Dostlarımız, barğızında yakınlaşıp yürüyüşe may bayramları bilen, игрек de uraza gayeti bilen kutlayбыз. Allah Teala tutkan urazalarınızı kabul kılsın. Amin.